Нурлат бойынша 8493 квадрат метр мейдан билеуші 13 Ишек алды территориясын тәртіпке кетіру юлчыларға 20 миллион сумға төшәчәк. Безнең кеше төркеме Нурлат җәмгыяте эшчеләрен һәм юл салучы техниканы Гагарин урамы беренче йорт янында очратты. Кайнар пары чыгып торучы асфальт бетон катнашмасы элек пычрак сулар җыелып ятучы чакырлы Ишек алдына тип-тигез итеп җәелә. Шаттанабыз җирин артыннан арып биттек. Әлменә монда салмаска килгәннәре барып сырадык та салабыз диделәр. Хәзер яхшы, мотор була инде шыгалмыз. Парк кебек. Козлов урамында яшәүчеләр исә бүгеннән үк яңа асфальттан йөри ала. Теремкәй балалар бакчасына илтүче бу тыкрыктагы юлларның нинди хәлдә булуы турында безнең хәбәрчеләребез аерым сюжетта төшергән иде. 12нче йортта яшәүче Михаил Зивакин юл ясатуны сорап район һәм шәһәр башлыгына да мөрәҗәгать итә. Рәхмәт, безнең үтенечебезне кире какмады ди өлкән кеше. Мы не только рады, мы даже нам не верят, что это делают уже. Без шат кына түгел, хәтта ясаганнарына ышанып та бетә алмыйбыз. Эшләрнең 50% башкарылды. Хәзер икенче катлам асфальт җәелеп, подъездларга кирү юлларын ясыйсы гына калды. Бу җитешсезлекне бетерүне сорап узган елы шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иткән идек. Козлов урамындагы 4нче йортта яшәүчеләр дә юлсызлыктан тәмам туйган була. Язын көзен кар, җәен яңгыр сулары агып Ишек алдында үтеп булмасы күл җыела иде дип искә ала торак милекчеләре. Бүген йортлары янында асфальт салучы техниканы күреп шатлансалар да, тулы бәхет өчен юлны Вахитов урамына чыгып йөри торган сукмакка кадәр ясасыннар иде дип телиләр. Говорили, что надо асфальт, потому что нас топило тут. Асфальт сорап күп еллар йөрдек. Безнең Ишек алдын һәр вакыт суга сайды. Ниһаять юл ясарга тотындылар. Ә менә бирдә юл булмаячак диделәр. Азагына кадәр бер дигән итеп ясап бетерсеннәр иде инде. Бу көннәрдә юл салучыларны шәһәребезнең төрле микрорайоннарында очратырга була. Нурлат җәмгыятенең тагы бер бригадасына без тимер юл кишүенә илтүче юлны ясаганда тап булдык. Күп кибетләр, эре сәүдә нукталары тупланган бу урамда яңа төсмер алачак. Молодцы, очень прекрасно. Если это будет все сделано, очень хорошо. Нурлаттагы уңай үзгәрешләр әледән әле күзгә чалына. Камыр Батыр балалар бакчасы каршында машиналар кую урыны ясалачагын да әйтеп үтми булмый. Нурлат җәмгыяте эшчеләре биредә җир эшләрен тәмамлаган инде.